Һәр бер илнең, шәһәрнең үз тарихы, үзенчәлеге, һәм аны һәр бер кеше үзенчә күрә, тасвирлый. Менә Сена елгасы буена җәелгән Париж шәһәре турында һәр вакыт елмаеп тора, һәр вакыт матур диләр. Һәр хәлдә монда яшәүче милләттәшләребез нәкъ менә шул фикердә. Без Франция буйлап сәяхәттә. Димәк, монда төрле сәбәпләр буенча килеп урнашкан милләттәшләребез гомер итә. Сер түгел, нәкъ менә алар чит илләрдә безнең милләтебезне таныталар. Франция кунаклары бик яратып йөри торган Сен-Жермен-en-Laye каласын Татарстан белән дә бәйле дисәк ялгыш булмас. Чөнки нәкъ менә шушы шәһәрдә Муса Җәлил исемендәге опера һәм балет театры бик яратып кунак була икән. Сен-Жермен-en-Laye каласын калдырып Парижга юл алдык. Аңа терәлеп урнашкан калган шәһәрләргә дә юлыбыз төшәчәк. Әлеге сүзне Парижда гомер итүче милләттәшләребездән башлыйк. Алар 2013 елны бер-берсен барлый башлаганнар. Берничә кеше генә булып башланган очрашуларда хәзер инде йөзләгән исем. Инде үзләренә күрә эшләгән гамәлләре дә бар. Бик зур эшләгән эшләребез юк инде. Менә Сабантуй булды. Сабантуй уздырдык, Аллага шөкер. Ансы булды. Җыелышабыз. Безнең бер-беребезгә менә көн сайын булышып торабыз. Балаларыбызга менә татарлар кем икәнне безгә күбрәк тә күрсәтергә кирәк, менә Татарстанда торган кешеләргә караганда. Аларда ул натуральны килеп чыга, ә бездә без әйтмәсәк, аны белмиләр алар. Күп укысалар да, менә татар теле ничек, нинди булганын. Зоя Дунадай француз кызы, рус телен өйрәнергә тели һәм моның өчен чагыштырмача зур булмаган кала сайлый. Ул Казан шәһәре булып чыга. Ә менә дәвамын үзе сөйләсә дөресрәк булыр. Когда я приехала в Казань, я была удивлена, потому что очень красивый город, и люди вообще добрые, татары и русские, и я я познакомилась с многими людьми. Когда я была в Казани, я вообще не поняла и совсем не говорила по-татарски. Но я познакомилась с многими татарами. И они мне рассказали о татаре в России, вообще истории в России. И мне очень понравилось, поэтому когда я вернулась в Париж, я решила учить татарский язык. Ну, а как получается? Знаешь несколько хотя бы слов? Минем исемем Зои, мин студент, мин института Иналкода, Ухей. Что еще? Я могу сказать, Mina егерле ике яш. Гаҗәп, безнең ана телебез, татар теле белән кызыксынучылар, аны өйрәнергә теләүчеләр артканнан-арта бара. Ә бит бу чит илдәге башка милләт кешеләре арасында. Фәридә Тинишева Ташкентта туган, 15 ел инде Франциядә яши. Музыкант, дирижер, җырчы. Франциядә үз хорын, мәктәбен булдырган, балалар белән эшли. Когда я приехала сюда и начала заниматься своей профессией, создается ощущение, что я и востребована, и страна прекрасная, и есть у меня все, и семья, и дочка, и как бы хватает все, и нет ни ностальгии, ничего. Но когда мне позвонила Альфия, и вдруг поприветствовал меня по-татарски и сказал мне: «Сянмысыз», у меня сердце забилось. И когда я первый раз пришла на татарское собрание, когда увидела все родные лица, потому что это язык, который с детства, который связан с бабушкой, мамой, наши корни, все эмоции детские, это, конечно, дает совсем другую силу, совсем другую энергию, и совсем хочется делать что-то с нашими близкими татарами, с нашей кровью.
Фәридә инде хәзер татар ансамблен оештырырга хыялланып яши. Сам, конечно, Париж это вообще очень богатый город во всех отношениях, и выставочных, и в культурном особенно мне нравится. Конечно, высокая есть культура, очень космополитный город. Азалия 19 яшында Парижга укырга килә. Үзе Казан кызы. Здесь атмосфера татарская, естественно, создается, когда в повседневной жизни не часто татар видишь, и здесь, конечно, встречаешь как бы родную душу. Вот, можно поговорить и по-татарски. Мин блам татарча ezgine. Мин сулам блам вот что-то могу ответить, что-то вспомнить. Вот. Яратабыз менә торган урыбызлар бик матур. Ну Татарстанны ул бит инде безнең туган як. Ул да безнең белән була. Татарстанга да бик зур рәхмәт. Алар менә безгә җырчыларны җибәрделәр Сабан туйга булышалар. Париж мөҗизалар каласы. Ул гүш килеп тора. Елның кайсы фасылын алма, ул һәр вакыт елмаеп каршы ала. Без аның хәзер нәкъ үзәгендә, каршыбызда мөҗиза. Бүген Парижны Эйфель манарасыннан башка күз алдына да китереп булмый. Аның исеме архитекторы Гюстав Эйфельдән алынган. 320 метрлы 80 катлы йортка тиң манара 2 елдан артык төзелә һәм 1889 елны тантаналы рәвештә ачыла. Мондый кызыклы мәгълүматлар бихисап. Әлегә шушы гаҗәеп бай тарихлы, мәдәниятле зыялыларны туплаган калада яшәүче татарлар белән аралашып алыйк. Сәфәребезнең максаты да шуннан гыйбарәт ләбаса. Хәзер без Франциянең Париж Нантер университетында. Бүген монда халыкара конференция уза. Иң мөһиме әлеге чарада безнең милләттәшебез Ришат Сабитов Татарстандагы ике теллелек хакында чыгыш ясый. Plurilinguisme, күп теллелек Европа өчен мөһим мәсьәлә. Алар бу телләрне үстерергә тырышалар. Хәзерге билгеле булганча 24 рәсми тел бар Европада, 28 илдән. Татарстанның үрнәге мисалы бик кызык. Чөнки Россия төбәкләрдән шул берничә булып, берничәсеннән берсе булып, ике теллекне үстерә, әһәмият бирә, аның өчен финанс чараларында кайгырта. Я очень хочу, чтобы между нашим университетом Нантер и особенно нашей программой посвящена вот международным отношениям, европейским делам и постсоветские пространства, было сотрудничество с университетом, с Казанским университетом, с Федеральным университетом. Сорбон университетында мин үземнең диссертациямны, докторская диссертациямны якладым. Исследователь булып, Центр политических исследований Сорбоннада теркәлдем. Сүздә юк, менә шундый затлы, билемле улларыбыз белән танышу, очрашып сөйләшү бездә горурлык хисе уята. Хәзер без иҗат кешеләре күпләп яшәүче Париждан 15 чакрым ераклыктагы Вирюфле каласында. Монда безнең милләттәшебез рәссам Ринат Анимаев та иҗат итә икән. Исәнмесез. Сам я родился в 1955 году в городе Душанбе, столице Таджикистана. Родители, отец из Казани, мама из Чистополя. Ул рәссам Мансур Анимаев гаиләсендә 7нче бала булып дөньяга килә. Иҗатка мәхәббәте әтисенең остаханәсендә туа.
Ни кызганыч, гаилә башлыгының гомере кыска була. Аның бу тормышта иҗат аша әйтеп бетерә алмаган уйлары нәсел дәвамчыларына тапшырыла. Әниләре Сәлимә Усманова Нимаева 2 улын да сәнгать мәктәбенә илтә. Мәктәптән соң көллият, 1984 елны Мәскәүнең Суриков исемендәге сәнгать институтын тәмамлый Ринат. То время, которое дает государство, давало нам 6 лет обучения, материалы, постановки, это немало значит для профессии. 1986 елдан Мәскәү рәссамнары берлегендә, инде хатыны белән 2 баласын үстереп тормыш юлына бастыргач, ул иҗади сәяхәткә Европа илләренә чыгып китә. 1989 елны Франциядә туктала. Ул Франция рәссамнары берлеге әгъзасы. Мне понравилось в Париже, потому что климат очень подходил. Монда ачык төсләр күбрәк ди ул. Яңгырлы көнне натюрмортлар өстендә эшләсә, аязгач һич шиксез табигатькә чыга. Шуңа да аның пейзажларында кояш күп. Минем максатым чын барлыкны ничек бар шулай күрсәтү, сату түгел, ә кешене уйландыру ди Ринат Анимаев. С каждой работой, будь она маленькая или большая с натурой, это у меня сражение. Сражение с собой, со временем, успеть. Нет слова назад. Если я взялся, то я взялся. Я обязательно должен завершить. Где-то во мне сидит вот генетика такого, что сел на маленькую лошадку и доскакал до цели. Юкка гына ат белә тасвирланмыйдыр ул. Татар халкы гомер-гомергә атта булган, ә Казан аның өчен. Всегда думаю о Казани, и всегда почему-то она мне всплывает даже чувство. Этот кроль. Ринат Анимаев үз гомерендә бик күп кызыклы шәхесләрне очраткан портретларын иҗат иткән кеше. Меня поражает, насколько жизнь меня так это обволакивает при встрече с хорошими людьми. С Шаймием мы познакомились на концерте, который проходил в ЮНЕСКО, и я ему подарил, взял для ребят, для друзей, взял альбомы в этот раз и подарил альбом. Чему он был очень рад, мы обнялись, и он мне прислал письмо, чему я был очень шокирован и польщен. И вот в этом я не сомневаюсь, что это личность. Вот это личность. И я, конечно, пока не ответил письмом, но не было мне такой возможности, чтобы как-то... Я думал всегда, что будет у меня возможность приехать и отблагодарить. А вы передайте через нас. Минтимир Шарипович, вам большой искренний рахмят за ваше письмо. Я думаю, мы с вами обязательно должны встретиться, и вы мне должны позировать. Обязательно. Все. А я напишу добросовестный, хороший портрет для истории Татарстана. Франция, Париж дигәч, Рудольф Нуриевны күргән, аның белән аралашкан кешеләрне очратасы, сөйләшәсе килә. Бу күпләргә таныш хәләттер. Нишләтәсең бит, безнеке горурланасы килә, тагын бер кат. Познакомились случайно там на Монмартре, пригласил в гости. У нас была большая мастерская на Монмартре с братом, тоже художник Эдуард Анимаев. И вот пришли, там предложили мы, как обычно, застолье это. Ну, я чувствовалось, что он чувствовал себя очень не ахти, а там подняться было, это задача, подняться к нам. Но я его попросил тут же попозировать, и он с удовольствием встал в эту позицию, даже не как-то не специально, вот так раз и прям встал, как мне надо. И я его написал, небольшой портрет такой, с руками, но в котором выразил много. Ему очень понравился этот портрет. Ну, вот так и познакомился с Рудольфом. Узакка сузмыйча Казаныбыздан тизрәк сәлам җиткерәсе килеп, сүз уңаеннан Казанда Рудольф Нуриевның әнисе дөньяга килгән, әти әнисе гаилә корган. Бу хакта соңарак. Әлегә без аның мәңгелек йортына юл алдык. Гаҗәеп күңелле, төсле яфраклы, чәчәкле дөнья каршы алды үзебезне. Сүзләребез дуга булып ирешсен. Һәрбер кешенең үз халаты, үз хисе, Әлфия менә сиңа нинди уйлар, нинди фикерләр, нинди хис килә менә хәзерге мизгелдә? Без бу урынга шактый киләбез, чөнки бөтен килгән кеше
монда Парижга килгән кеше күрәсе килә бу урынны. Безнекеләр инде мөселманнар дәгалар укып китәләр монда. Аннан соң кеше җыелгачтан үзара аралаша башлый. Ну, менә без горурланып, ул татар булган икән дип аңлаттырып, аны Татарстанны сөйләшеп, менә шулай аралашып, монда да аралашып китәбез. Әлфиянең сүзен хуплагандай бер-бер артлы халык агылды. Без кайберләре белән аралашып та алдык. Il a beaucoup d'amitié pour Nourieff. Bon, Французлар peut-être parce que өчен quand il a Нуриев иң fui, яхшысы. Бәлки тормышын Франция белән бәйләгәнгәдер ди Илен. Puis Nourieff, j'étais petite fille et bon, j'ai eu la Миңа chance 10 de яшь вакытта булган балетны хәтерлим. Аккыш күле спектаклендә прима балерина Марго Фонтейн Нуриев белән биеде. Ул аннан 20 яшькә өлкән иде. Шул вакыттан мин Нуриев биегән бер генә спектакльне дә калдырмадым. Хәтта сәяхәтләр вакытында да дип уртаклашты Илен. Très content de le voir passer à Paris ou ailleurs, je ne sais pas quelle est la Әминә possibilité. Розалин ханым дөньяның мәшһүр биючесе Рудольф Нуриев турында эшләнгән фильм хакында сөйләде. Франциядә узды. Без бик канәгать. Шәхсән үземә килгәндә, без ирем белән аның туган якларына барыр идек. Татарстанны бик тә күрәсем килә диде. Рудольф Нуриев үзе Казанда нибары 2 тапкыр булган. 1992 елның март һәм май айларында. Икесендә дә Муса Җәлил исемендәге опера һәм балет театры мөдире Рәүфәл Мөхәммәтҗанов чакыруы буенча. Париждан 20 чакрымнар чамасы көньякта, урман эчендә урнашкан изге Женева шәһәре зиратында Нуриевны искә алучылар шактый булды. Хәтта хат та язып калдырганнар. Ул Италиядан килгән һәм кайчандыр Нуриев белән иҗат иткән шәхеснең гафу үтенүе булып чыкты. Иркутскида туып, Санкт-Петербургның Мария театрында, аннары Париж операсында, Лондонда Король театрында эшләгән. Парижга гастрольгә киткән җиреннән СССРга кайтудан баш тарткан Рудольф Нуриевның гомерлек хыялы янә Ленинградта Киров исемендәге хәзерге Мария театрында балет бию. 1989 елда тормышка ашкан. 1983-89 елларда Нуриевның Гранд Опера балет труппасы директоры булганын да искәртеп үтик. Кыскасы, Рудольф Нуриев бүйүк биюче, очучы татар исеме белән милләтебезне дөнья күләм таныткан татар егете. Милли горурлыгыбыз. Парижда 2014 елны беренче тапкыр Сабан туе уза. Беләсезме, шул көннән башлап безнең милләттәшләребез менә бер үзәккә җыелып, татар биюләре өйрәнә башлыйлар. Tataristanlar çok seviyoruz. Sizi bekliyoruz Fransa'da, Paris'te. Sizi bekliyoruz. Әлеге үзәктә татарлар еш очраша, төрле чаралар уздыра. Менә бүген татар биюен өйрәнә торган көннәре икән. Билгеле, без дә кушылдык һәм кызлар белән аралашып та алдык. Конечно, это как-то больше по-домашнему. Вот танцы как бы как для своих, как в кругу большой семьи, как-то вот так выходит. Татарский язык я знаю только сама сіз татарша қызым олым. На этом все. Ну, мы тоже говорим здесь по-французски, мы учимся во французских школах, поэтому на французском, на английском. Ну, конечно, хочется научиться татарскому языку. У меня даже есть подруга, одна египтянка, она даже начала учить татарский язык в Инальку, и как-то мне уже неудобно, потому что у нее ни татарских корней, ничего, и она уже как вот инициативу так проявляет, да, вот учить. И как неудобно, я тоже думаю, мне надо научиться. Начала? Ну, и сама Скажи, пожалуйста, сколько языков ты знаешь? Ну, английский, арабский в Москве учила, и ну, русский, и французский. Я фрилансер, то есть перевожу с французского на русский, с русского на французский, с английского на русский. Сколько языков знаете? Ну, получается, французский, английский и русский. Ну, татарский тоже, я понимаю, но немножко уже стала забывать. Вот благодаря этим встречам я надеюсь, что мой татарский тоже начнет развиваться.
Мин әзрәк кенә сөйләшергә беләм. Кызлар менә шундый чараларда милләтебез гадәтләрен күрә. Монда аларны милли ризыклар әзерләргә дә өйрәтәләр. Встречи с татарами, так как мои корни татарские, очень интересно, да, конечно, хочется узнать побольше, к тому же мне народ этот очень мил. Динара Зәкиева исә тумышы белән Татарстаннан, ул Парижга белем артыннан килгән. 7 ел инде шушында гомер итә. Татар биюне өйрәнәбез. Мына кызлар белән татарлар җыела, анлара татар биюне күрсәтәбез. Кызлар дәртләнеп тыпырдый, билгеле өйрәтүчесенә дә карый инде аның. Ирина Гурьевич озак вакыт Татарстанның Шаллы шәһәрендә яшәгән, 10 ел бию белән шөгыльләнгән. Биюнең милләте юк, бик яратам татар биюләрен ди ул. Естественно, интересно, необходимо и поддерживать культуру, это, конечно, классно. Аделия Чамрина музыкант, Франциянең милли оркестрында уйный. 2003 елда мөмкинлек тугач ул чит илгә чыгарга булдым. Иҗат кешесе эзләнергә, яңалыкны кабул итә белергә тиеш ди. Парижда консерваториядә укып чыккан. Я общение с татарами никогда не прекращала. Я даже ездила во Франкфурт к моим татарским казанским друзьям. У меня девочка, подружка живет тоже сейчас в Швейцарии, тоже из Казани. Для меня это всегда важно, не забывать, кто я, откуда. И когда меня французы спрашивают, какой я национальности, я очень редко представляюсь русской. Я всегда говорю, я татарка. Ну, приходится, конечно, объяснять, потому что не все французы знают, где Казань, не все знают, кто такие татары. Әлеге бик жанлы мавыктыргыч очрашуга әнисе белән Сөембикә исемле кичкенә кыз да килгән иде. Biz Fransa'da men şahsen 10 yıl Sümbike yanında tuttum. Tatarlığımızı unutmayız. O elbette şulay Sümbike'ye de bir faydalı bular. Tatarlarla aralaşu. Ничә тел беләсең син, Сөембикә? Мен 5 тел беләм. Нинди телләр ул? Рус телен генә, татар телен, француз теле, инглиз телен өйрәнәм мәктәптә, итәрәк телен. Әйтәле, менә иң якын нинди тел сиңа? Татарча. Ни өчен? Çünkü biz Tatar, şunun için ben Tatarca söylüyorum. Bala nihatli күп тел белә икән, nihatli күп тел өйрәнә икән, шу хәтле акыллырак була. Билгеле, алар Франциядә яшәүче татарлар оештырган бер генә чарадан да калмыйлар. Бөтен татар халкына нәрсә әйтәсебез килә, татар телен онытмагыз, балаларга өйрәтегез. Ул бик мөһим. Татар кешеләрен монда Франциядә дә беләләр, башка илләрдә дә беләләр. Безнең татар композиторлар, балет биючеләре, безнең татар спортчыларын беләләр, Тукайны да беләләр, біз үзебездә аңлатырга тырышабыз. Здесь появилось на этом фронте несколько лидеров, я считаю, что это, которые они олицетворяют собой татарскую нацию, ведут за собой татарский народ, привносят, делают максимум по продвижению татарской культуры. Бер караганда нәкъ менә алар аша татар халкын таныйлар. Бу чит илләрдә яшәүче милләттәшләребезгә җаваплылык та өсти. Парижда 10 ел, 15 ел, 20 ел яшәсәң дә кара бетереп булмый. Но туристический маршрутлар бар инде ул күп. Алардагы менә Эйфелева башня, Конкорд мәйданы, музейлар, әзрәк культуралар, иске урамнар, Парижның кафелары, культурасын, мәдәниятын белер өчен оперный театрны карап чыгып була. Парижда шундый французларның үзенчәлекләре бар, аларда күргәнегез бардыр, кафелар бар, урамда утыралар, иртән кофе эчәләр, круассан ашыйлар. Бик күп туристларга ошый инде. Парижда кыш салкын түгел, безнең көз кебек. Һәм монда кеше артык кием бирә. Аларның иң җылы әйберләре менә шушындый шарф. Билгеле, мин дә нәкъ Париж дип аталган шарфны алып бәйләдем. Һәм үзәктәге ярминкәгә киттек. Монда ел сайын, яңа ел алдыннан менә шундый бәйрәм шәһәрчеге пәйда була икән. Билгеле, безгә барысы да кызыклы, уенчыклары, тәмтымы. Мәсәлән, менә бу Эльза сүтәникләре, ул инде борынгыдан килгән рецепт белән әзерләнә. Һәм бик кызыклы, аны халык бик яратып кала. Менә монысы инде чын французларның яраткан ризыгы, аның исеме макарон. Һәм инде менә монда килгән кунаклар берсе дә макаронны алмыйча китмәгән. Ул бик юка тышлы миндаль, ягъни бадам чикләвегеннән әзерләнгән тәмтым. Эчлеге шоколад яки җиләк җимештән.
Ramadan. İng mühimi Raştua Beyremi aldığından bu ing nık matur bizeliş küzetüşü uğrar. Xiyallar turmuşqa aşa. Parijni ko'ru, aның tarixiy uramlarından uzu bəxtli mezgil. Көпләрнең хыялы, безнең дә шулай иде. Ә инде дөньяның мөгъҗиза тулы илендә яшәп, һәм аның үсешенә күпмедер дәрәҗәдә өлешен кертә алган милләттәшләребез булу горурлык хисен уята. Рәхмәт сиңа, халкым.